Бай тарихлы Арча педагогикалияте 1930 елдан бирле үзенең тарихын башлап җибәргән. Шушы еллар дәверендә 16 меңнән артык белгеч мәгариф системасына юнәлтелгән. Һәм инде бүгенге көндә калияттә 900 якын бала белем ала. Түбәндәге белгечлекләр буенча мәктәпкәчә белем, башлангыч сыйныфларда укытучы, музыкаль белем, физик тәрбия кебек белгечлекләр буенча студентлар белем алалар. Башка уку йортларыннан чагыштырганда, калияттә гимназия сыйныфлары монахшына эшләп килә. Бу инде педагогик юнәлештәге аерым махсус программа буенча укый торган балалар. Киләчәктә алар безнең студентлар булып, шулай ук педагогик һөнәрен үзләштерергә әзер буларак шәхес булып формалашалар мәктәп бусагасыннан. Балалар өчен балаларны уку өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. 2 уку бинабыз бар, 2 тулайтарагыбыз, тулайтаракта тәрбиячеләр балаларга дөрес тәрбия бирү өстендә бик матур итеп эшләп киләләр. Бүгенге көндә 400 урынга исәпләнгән тулайтаракта яшәргә мөмкинчелекләр бар безнең балаларга. Төрле районнардан, регионнардан укыйлар безнең балалар. 15 шәһәр, Татарстан Республикасының 15 шәһәреннән, 15 районыннан, шулай ук Россия Федерациясының 12 регионнан килеп укыйлар безнең балалар. Алар киләчәктә шулай ук укытучылар булып, үзләренең регионнарына кайтып, татар теле һәм татар телен саклау, аны үстерү өстендә эшләргә әзерлекле кадр булып чыгалар. Балаларның сәләтләрен үстерү өчен шулай ук барлык шартлар тудырылган. Атлар залыбыз бар, 2 спорт майданчыгы, урамдагы спорт майданчылык барысы да балаларның сәләтләрен үстерергә төп шартлар булып торалар. Һәм инде укытучы бик югары һөнәр, бик зур укытучы һөнәре җиңел һөнәр түгел. Шуңа күрә инде 16 яшьтән 20 яшькә кадәр шушы балалар безнең калият базасында белем алып, киләчәктә зур тәҗрибәле, җаваплы шәхесләр булып үсәргә без бик күп зур көч куябыз. Шушы авыр һәм мактаулы хезмәтне үзләштерергә әзер булган барлык яшь белгечләрне, яшь укучыларны үзебезгә чакырып калабыз.